Түнге тынлык, шагыйрь шигырь яза, күзен кысып яна шәмнәре. Төнлә генә туа микән шулай шигырьләрнең шундый шәпләре. Илһам чыганагы зөһрә йылдыз дәшми генә күктән күзәтә. Баш күтәрми иҗат итә шагыйрь, яза, сыза, рифма төзәтә. Күңел куша, йөрәк талап итә, мәрҗәннәрдән тезә сүзләрен. Дөньяларын онытып уйга чумган, уфукларга төбәп күзләрен. Тынычлыкны бүрек буза күрмик, чуалмасын фикер җепләре. Яңа шигырьләрдән балкып торсын бөек шигъриятның күкләре. Кадерле дусларым, бүген сезгә бер туган апамның Зилә Хисаметдинованың шигырын укып ишеттердем. Әгәр дә шигырь охшаса, әгәр дә минем укуым сезгә охшаса, YouTube каналына язылырга онытмагыз. Исән-сау булыйк. Хәерле сәгатьләр теләп калам.